Жиында район башлыгы орынбасары Азат Ахмеджанов, жауаплы бүлек җитәкчеләре, авыл җирлеге депутатлары һәм авыл халкы катнашты. Җирлек башлыгы Галина Романова узган елда җирлектә башкарылган эшләргә нәтиҗә ясады, агымдагы елга куелган бурычлар белән таныштырды. В сельском поселении насчитывается 181 жилых хозяйств. Из них в селе Новые Усы 164 хозяйства, в том числе 16 пустующих. В деревне Бекмесь 44, 11 пустующих домов. Отрадно, что в 2025 году возведены 3 новых дома, 2 из которых уже заселены. В последние годы много внимания уделялось регистрации домов и земельных участков, в связи с чем 100% были выявлены права обладателей существующих объектов. Волонтерлык хәрәкәте һәм алар тарафыннан эшләнгән эшләр хакында хәрәкәт җитәкчесе Валентина Игошева сөйләде. Җирлекнең ветераннар советы рәисе Гөлсинә Пискунова да соңгы елларда күп үзгәрешләр булуын билгеләп үтте. Участок полиция инспекторы Илдар Маников Яңавыз авыл җирлегендәге оператив хәл белән таныштырды. Яңавыз урманчылык урманчысы Сергей Романовның чыгышында катнашучылар өчен файдалы булды. Район башлыгы орынбасары Азат Ахмеджанов Яңавыз авыл җирлегендә башкарылган эшләргә нәтиҗә ясады. Сокланып, матайтып кенәшерә кирәклегезгә, шуннан да барлык республикадан инде программалар тормышка ашырыла. Алар инде сез җирлектә дә моторына инде эшләп киләләр. Инде клублар, мәктәпләр ремонтланды, фаб төзелде, юллар төзекләндерелде. Инде күпергезнең зур проблемасы бар иде, аны ремонтлап куйдылар. Җыенда катнашучылар да җирлектә башкарылган эшләрдән канәгать булуларын билгеләп үттеләр. Чыгыш ясаучылар авылдашларын киләчәктә дә шулай бердәм булып яшәргә һәм эшләргә чакырдылар. Да, в нашем сельском поселении идет работа по разным направлениям, идет хорошо, активно, народ участвует. И мы надеемся, что самовложение в 2026 году будет собрано 100% и будут сделаны те работы, которые будут запланированы. Үткән елларны күз алдына китерсәк, менә мин шуны күз алдына китереп утырдым кичәдән бирле. Авылда нинди үзгәрешләр булган, кайсы якка үзгәргәнбез без. Үзгәрешләр бары тик уңай якка гына. Һәм моның һәрберсе өчен халыкка һәм халыкның җитәкчесе булган авыл җирлегенә бик зур итеп рәхмәт әйтәсе килә. Җыен авыл халкының рәхмәт сүзләрен җиткерү белән төгәлләнде. Димәк, җирлектә катлаулы һәм борчыган мәсьәләләр юк. Бүген авыл халкының канәгать булуы ул җирлек башлыгыннан гына түгел, район һәм республика җитәкчелегеннән дә канәгать булуын дәлилли. Фәридә Гаентинова, Динар Нортинов, Мөслим телевидениесе.